Ундүртенче сентябрь, Казан милли мәдәният үзәгендә Татар кызы 2015 бәйгесенең республика этабы узды. Мин мондый конкурста беренче тапкыр катнашам, шуңа күрә бу минем өчен ниндидер яңа, яңалык. Һәм мин бик борчылам, әмма ышанам, барсы да яхшы булыр дип. Монда алга таба дуслар да таба алырмын дип. Үземнең үземнең кем икәнемне күрсәтәсе килә, бөтен талантларымны һәм яңа кешеләр белән танышырга. Сезнең алдыгызда Җәмилә Яруллина. Мине еш кына Арчаның йөзек кашы дип йөртәләр. Чөнки инде ун ел дәвамында мин чәкчәк белән кунаклар каршы алам. Мин регионара этабын үттем дә республика күләменә чыктым. Бу көннәрне депутатлар сайлауга әзерләнсә, мин Татар кызы конкурсына әзерләндем. Һәм мин лаеклы чыгышка өмет итәм. Бәя бирү сездән. Номерын һәм аласын сайлыйсың, әйтәсең Әйтәләр. Шушы этапта җиңгән катнашучы иртәге көннән федераль бәйгедә катнаша башлый. Һәм ул Татарстаннан бер кандидатура булачак. Һәм инде 16 октябрь көнне аңарчы күп кенә сынаулар булачак. Хәтта Чиләбе өлкәсенә барып, бер атна яшәп, төрле-төрле сынаулар узалар кызлар. Ул тулы бер телевизион шоу буларак та бара. Һәм инде 16 октябрь көнне бер стадион халык алдында менә татарлар тупланып яшәгән төбәкләрдән Берничә кандидат катнашып, шушы Татар кызы бәйгесе уза. Кара кашлы кыз кирәк. Сиңа, егет, кем кирәк? Каз, мамык, ястык кирәк. Казларыбыз мамыксыз, кызлар ята ястыксыз. Башым, башым авырта. Сәлам, татар халкы. Мин бу чарада беренче тапкыр, шундый татар кызы зур бәйгедә мин беренче тапкыр һәм мин бик шатмын, бәхетле. Татар кызы бәйгесе мәктәп ләр арасында гына булып калмады, ә менә шундый зур сәхнәгә чыкты. Һәм бөтен кызларга да мин телим җиңергә, бәлки беренче урын алмасалар да, үзе үзләрендә, эшләрендә ниндидер бер-ике адымны җиңергә. Морзаханова Миләүшә Марат кызы бүләкләнә. Миләүшә рәхим ит. Мин бүген Татар кызы конкурсының Татарстан этабында җиңүче булдым. Әлбәттә, бик шатмын, шул ук вакытта бик куркам, чөнки ул бик зур җаваплылыкны таләп итә. Шуңа күрә бик нык тырышырга туры килер инде. Гомер-гомергә чибәр ханымнар, чибәр хатын-кызлар, чибәр кызлар, алар милләтнең ниндидер йөзен билгеләүче бер нокта булган. Хәзер инде әнә махсус конкурслар оештырып билгелиләр. Без дә шуңардан калышмаска дип булды, булдык. Моның сәбәпчесе, әлбәттә, башлап уйлап чыгаручысы менә минем янда кырда утырган Лена Рафиковна. Ул башлады бу әйберне. Без әле моңа һаман керешәлмичә интегә идек. Кайчан җыярбыз инде, кайчан җыярга кирәк бит инде дип үзара сөйләшеп йөри идек. Ә инде менә ул башлады да, инде дүрт ел уздымы? Биш ел. Биш ел буена татар кызларын күрсәткәч, без инде тәвәккәлләдек. Димәк, җыярлык Кызларыбыз бар, милләтебезнең шушындый кызлары, хатын-кызлары туган телне өйрәнеп, тарихны өйрәнеп, гореф-гадәтләрне өйрәнеп, бөтенесен белгән кызлар барлыкка килүе, ул, әлбәттә, безнең өчен бик шатлыклы әйбер. Менә Татар кызы бәйгесендә бүгенге көндә быел инде 5 ел була минем катнашуыма. Беренче тапкыр Чиләбе өлкәсенә 2011 елда барган идек. Юлларыбыз, әлбәттә, җиңел булмады, читен булды. Ләкин әйтәсем килә, без беренче тапкыр ул бәйгене күргәндә бик шаккатып кайттык. Кайткач, сөйли-сөйли ах иттек инде редакциядәге үзебезнең коллегаларга. Әйтәсем килә, менә бу бәйгене уздырган кешеләр, бу бәйгене оештырган Лена ханым Колесникова бик олы эш эшли. Чөнки ул бүгенге көндә чит өлкәдә татар милли бәйгесен уздыруы бик каты батырлык дим. Хатын-кыз өчен бигрәк тә ул. Ләкин Лена ханым курыкмыйча менә шул бәйгене уздыра икән, Әлбәттә, безнең менә бу кызлар өчен уздырылган бу бәйге, әлбәттә, иң матур бәйге дип уйлыйм һәм әйтәсем килә, быел менә төрле төбәкләр киңәйде. Россия Федерациясеннән катнашучы кызларыбыз, әлбәттә, күбәйде. Ләкин аларга күбәюе дә бер яктан әйбәт, ләкин икенче яктан ул читен әйбер. Ни өчен алар үзләренең генә татар кызлары икәнен генә күрсәтәсе түгел, әлбәттә, үзләренең торган җирләрен, тормышларын, үзләренең төбәкләрен, үзләренең гореф-гадәтләрен, бәлки, үзләренең ягына хас булган гына әйберләрне генә күрсәтергә дә кирәк. Аларны онытмаска кирәк. Тарихта ул татар халкы, әлбәттә, бөтен җирдә таралган. Ләкин татар халкының бик мөһим әйбере бар. Татар халкының энҗе-энҗе хатын-кызлары бар. Менә татар халкының хатын-кызы бу пөхтә, мөлаем, матур, булган, уңган. Әлбәттә, үзен күрсәтә дә белгән, үзен укыта да белгән, белемле олы ханымнар булган. Хәзерге көннәрдә кызлар Чиләбедә узачак финалга әзерләнәләр.